Идел буй төбәкләрендә эшләүче татар автономиясе җитәкчеләренең күчмә утырышын уздыру урыны итеп, Сарытау шәһәрен сайлау очраклы түгел. Нәкъ менә узган гасырның 90нчы елларында әлеге борынгы шәһәрдә иң беренчеләрдән булып татар автономиясе оеша, татар мәктәбе, балалар бакчасы ачыла. Федераль Сабантуйда 2001 елда иң беренчеләрдән булып Сарытау өлкәсендә уза. Шуңа күрә Сарытаулыларда тәҗрибә уртаклашырга, милли хәрәкәттә өлге итеп алырга байтак кызыклы эшләр, мавыктыргыч проектлар бар. Ә биредәге татар яшьләре хәрәкәте эшчәнлеге күпләргә үрнәк булып тора. Камил Әлимовичның җитәкчелегендәге әлеге менә шушы команда яшьләрдән тора, алар үзләре дә тартыла. Һәм шунысы куанычлы, алар бит эшмәкәрләр, алар иҗтимагый милли хәрәкәтне булдыручы татар эшмәкәрләре. Bütün күңелләрен, җанын, тәнен биргән бу. Аларның һәрберсенең гаиләсе бар, төп эшләре бар, ләкин алар бу эшкә тартыла, аларны канатландыралар. Сарытаулылар кунаклар өчен төбәкнең татар тарихына багышланган биналарны, борынгы каберлекләр һәм шәһәрләр булган җирләрне, истәлекле урыннарны кертеп, шактый гына кызыклы программа төзегәннәр. Сарытау шәһәре тирәсендә бик күп борынгы татар авыллары сакланып калган. Биредә инде якын атыйк. Бар Мергещевка. Ул инде Амир көчле. Аны инде урыслар шулай әйттеләр. Аннары тагы Сабуровка бар, Бажановка, Байжан. Не барысы бер авыллар, не барысы төрки татар исемләре. Мөхтәсиб ага төбәк тарихын, үзенең нәсел шәҗәрәсен күптәннән бирле өйрәнүче кеше. Берничә китапта бастырып чыгарган. Шунысы игътибарга лаек, Сарытауда безнең татар тарихы, аның танылган шәхесләре белән кызыксынучылар байтак. Шуларның берсе тарих фәннәр кандидаты Али хәзрәт Хәбибуллин. Аның тырышлыгы белән әле яңа гына Сарытау татарлары дигән энциклопедияда басылып чыккан. Укыган вакытта ук мин татар тарихы белән кызыксына башладым. Нәрсәләр китте ул, чөнки бездә факультатив бар иде, менә теге этнография дигән шундый фән. Мин мишәрләрнең тарихы белән кызыксындым. Ул вакытта нинди мәгълүматлар бар иде. Менә беренче минем мәкалем басылып чыкты, мусульманский вестник дигән газета чыга иде, Мукаддас хәзрәтнең оешмасы дини нәзарәт каршында. Шуннан минем кызыксынуым башлап китте. Илебезнең 20гә якын төбәгеннән килгән кунакларның чираттагы тукталышы шәһәрнең Чишмә балалар бакчасы булды. Ул 1995 елда ачыла. Бүген биредә 120 бала тәрбияләнә. Иң мөһиме, алар биредә татар телендә өйрәнәләр. Балам дип туган телдә эндәшә миңа әткәм. Әнием дип әнкәйме, мин туган телдә әйтәм. Сер түгел, татар балалар бакчаларын ачу белән күп төбәкләр мактана алмый әле. Шуңа күрә биредәге эш тәҗрибәсе күпләрне кызыксындырды. Чишмә исеме дип уже татар гаиләләрен, татар балаларын үзенә җәлеп итә торган бер исеме тартып тора. Инде ишенә кергәч, чынлап та дөрестән татар мәдәнияте, татар мәгърифәте сакланып килә. Укытучы апалары барса татарча сөйләшә, балалар татарча өйрәнәләр, арашалар. Бу үзенә бер үзәк булып торады татарлар өчен. Сарытау шәһәрендәге татар гимназиясе Россия төбәкләрендә ачылган иң беренче милли мәгариф учагы. Ул 1992 елда эшли башлый. Үз балаларын китерәләр, кайсылары 30 ел, 30 ел безнең быел 2022 елда 30 ел гимназиягә инде тула ала бирсә. Безнең укыган әниятиләр инде бери китерә үз балаларын. Бүген бу гимназиядә 390 бала белем ала. Мәктәпнең дәресләр рационисына күз салсак, башлангыч классларда татар теле атнасына 2 тапкыр укытыла. Ә инде 6-нчы, 7-нче, 9-нчы, 8-нче классларда алар 2 сәгать татар теле һәм 1 сәгать әдәбият. Ә инде 10-нчы һәм 11-нче классларда 1 сәгать татар теле һәм 1 сәгать татар әдәбияты укытыла. 2005 елда гимназиядә җирле татар сәнгатенә, мәдәниятенә һәм тарихка кагылышлы музей булдырганнар. Бүген монда 500гә якын экспонат саклана. Аларны безгә әтиәниләр, әбиләр, бабайлар, укучылар җыештырырга булыштылар. Биредә бик күп сөлгеләр, кул яулыклар, аш яулыклар бар. Моннан 5 ел элек татар көрәшенә яшьләрне җәлеп итү максатыннан шәһәр үзәгендә Алга дип аталган спорт клубы ачылу да җирле автономиянең зур уңышы дип әйтергә кирәк. Безгә бу залны ачарга Камил Әлимович абразу булышты. Безнең президентыбыз по федерация көрәш Рахматуллин Рустам Раисович алып бара. Һәммә дә безнең егетләребез, батырларыбыз аларны үстереп, бүгенге көнгә алар безнең тренерларны 40 кеше көрәш белән атнага 2 тапкыр киләләр, занимаются помимо көрәш бездә бокс та бар,
кикбоксинг да бар, карате да бар, джиу-джитсу да бар. Әдә хатын-кыз да килеп, мына гимнастика белән дә килеп шөгыльләнергә мөмкин. Көн дәвамында Сарытау татарлары тормышы һәм аларның эшчәнлеге белән танышканнан соң, чара Бөтендөнья татар конгрессының киңәйтелгән утырышы белән дәвам итте. Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисенең беренче урынбасары Данис Шакиров, төбәкнең татар автономиясе рәисе Камил Әбләзов, эчке сәясәт министры Наталья Трошина катнашында узган утырышта сүз башкарылган эшләргә нәтиҗә ясау белән бергә шикләнмичән, татар тарихын, төбәкләрдәге борынгы шәһәрләрне һәм каберлекләрне өйрәнү мәсьәләләре дә күтәрелде. Утырыш азагында милли хәрәкәт активистларына Бөтендөнья татар конгрессының бүләкләре дә тапшырылды. Сарытаудан Рамис Сахин, татарлар.